Киттек. Менә Әлфия апай, сезгә без кая барсак та шушы Миләшкәй фольклор ансамбле, үзебезнең менә шушы 10 кешебез белән кая барсак та иң беренче бит инде шушы икмәк бара безнең. Һәрберебез дә үзебезнең өлешебезне кертергә тырышабыз. Сезгә шушы Миләшкәй фольклор ансамбленнән ипекәйне кабул итеп алыгыз әле. И сөлгесе дә. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, бик зур. Сөлгесен кире бирегез. Рәхмәт сезгә. Менә Теләче районының Карашисла авылында эшләп килүче Миләшкәй фольклор ансамбле бездә бүген кунакта. Нинди матур күпереп пешкән икмәк алып килгәннәр. Рәхмәт. Моны ашагач сөйлисе генә килеп тора инде. Хуш исләре борынга керә. Күчтәнәчләребез дә бар бит әле. Әле без икмәк белән генә түгел, менә кош телләре дә килдек, чәк-чәк монда, бавырсак. Безнең аны вареньеларыбыз да бар. Үзебез кайнаткан. Үзебез кайнаткан. Монысы Кабул безнең итеп алыгыз. русча әйткәндә сосновый шишки. Менә Кичә генә кайнаттым. Менә безнең вакыт юк инде. Әйе, менә авыз ителсә. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә кызлар килгәч, бөтенебез бергә тәмле итеп чәй эчәрбез. Рәхмәт. Гөлназ, менә бит нинди матур итеп алар пешергәннәр. Монда розалар да бар, бу безнеңчә чәк-чәк дип атала. Кош теле. Юк, Кош теле, кош теле, кош теле. Кош теле, әйе. Кара әле, моны ачарбыз микән, юк микән? Жалко име? Бик жәл. Без менә бер ай ашыйбыз коллектив. Матурлыгы аның, матурлыгы. Әй, әкәмәт, искитмәле. Әйе. Бу безнең дәвәниебез кая барсак та. Исеме ничек соң? Исеме ничек дәвәнинең? Нәкыя. Нәкыя апа. Үзем пешергән кабартлап килдем сезгә. Авыз итегез. Бик тәмле дип уйлыйм үземчә. Кайтып тәм итеп ашарбыз. Ой, Нәкыя апа, бик зур рәхмәт. Безнең әни дә шушылай итеп пешерә иде. Шул кадәр тәмле була иде. Әниләрне дә искә төшердек. Менә шул кадәр тәмле. Хәзер бергәләшеп чәй эчәрбез. Рәхмәт сезгә. Менә шимбә киче бүген безнең шундый күңелле үтә, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз һәм тамашачыларыбыз белән. Чәк-чәк тә килдек сезгә. Бик зур рәхмәт. Нигә шушы кадәр күп алып килдегез? Журналист халкы Ә ашамый. без барган, барган саен кешеләр барабыз. Кая барсак та. Гөлназ, без аларны гел чакырып торабыз. Һичшиксез, һичшиксез. Бик зур рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, килүегез өчен бик зур рәхмәт. Без хәзер сезнең белән эфирга әзерләнәбез. Берничә минуттан аннары соң без турыдан-туры эфирга Дулкын радиосына керәчәкбез. Шулай ук безне туры эфирда ВКонтакте